Әйтәм, что-то не то. И объявляет: «Уважаемые там пассажиры, у нас проблемы с двигателем, мы возвращаемся в аэропорт Казани». А мин концертта Мәскәүгә төшәм как раз. Ул көнне вообще трэшовый концерт булды ул инде. Анда Иркә дә бар, соңга калып, самолет белән. И прикинь, безне кире бордылар да, и бит инде мин инде мин шалтыратам хатыныма, әйтәм: «У нас проблемы с двигателем, нас возвращают, я говорю, в аэропорт Казани. Андый-мондый берәр нәрсә булса, әйтәм, ну, матур яшәгез», мин әйтәм. Туда-сюда, представляешь? Но паники не было. Короче, без төшәбез, короче, все службы уже готовы. Пожарные, да, ниләр, скорыйлар, ниләр килеп тезелеп басканнар. 5 ел элек? Аллаһ рәхмәте, юк, 6 еллар элек. Аннан озак та тормады. Самолет кайсы төшкән иде? Да, ул аннары озак та тормады, мескенем, анда төште ул. Килеп төштек тә, прикинь, бөтен аэропортта, видимо, там сообщили, что тегеләй бөтен кеше тәрәзәдән безгә карыйлар и это счастливчики там туда-сюда, прикинь, представляешь? Зәки чыган иде инде самолет.